Менә миңа дуанилар бирә акча. И әни һаман шу акчаны алып, үзенең киемнәрне һәм косметикага шуны әрәм итә. Нәрсә ул? Мода. Мода кашан кеше матур итеп киенеп йөри, булай киенеп йөри, тагын шу тегеләй, булай, телефонга булай итә, яннары күп итеп подписчик җыела. Ул бизәнү, аннары матур киенү. Кирәкме ул мода артыннан куу? Юк. Акча әрәм итәргә кирәкми. Дөрес. Ничек киенергә кирәк? Матур, свободно, үзеңгә ничек комфортно булса. Син менә хәзер комфортны киенгәнме? Комфорт юк, вот матурлык әйе. Йөгерсә, аннары ул җыртыла. Йөгермәсәм, Йөгермәсәм, бу җыртылмый. димәк сиңа костюм чалбар ошамый. Әйе. Димәк ул модалы. Булай миңа костюм ошый, потому что миңа әйтәләр, что мин үземне дуатиемә ошаган. Менә сиңа. Мин спортивный әйберләрне яратам. Ансы модада түгел. Иң матуры кемнәр киенә, кызлармы, малайлармы? Малайлар. Классташларың арасында иң матур киенүче кеше кем? Нурбек. Кем ул? Малай. Сезнең класста модныйлар юк. Бар. Кемнәр? Мин. Булдаңларым. Модный киемнәрең бармы? Әйе. Анда нәрсәләр ясалган? Чәчәкләр. Син чәчәкләр яратасың әле? Әйе. Динозавр белән, аннары юрский хайваннар белән. Менә булай итсән, шундый берне, менә булай итсән, и анда уже ул хайваннарны, алар хайваннар уже түгел, алар скелетлар хайваннарны. Синең модалы киемнәрең бармы? Әйе. Әйе. Күпме? Күп. Һәм син аларны кайдан алдың? Әни алды. Кыйбаткамы? Килде. Мин базарда киенәм. Мода тагын бер инде ул, например, кыра. Минем шундый китап бар. И бүген алып килгән идем мәктәптә, әйттеләр. Вау, я тоже себе такой хочу. Юрский период динозаврларын бирәләр. Динозаврлар модный булганнармы? Әйе, бик модный. Булай птеродактиль, шундый әтәсенә чикелеп башында шундый гребешок булган. Кикрик. Менә мондый. Брахиозаврлар зур булганнар һәм тирозаврдан куркмаган. Тирозаврның теше күп булган. 3 hours later. Броня ташбакалык шикелле, ул ташбакадан зуррак һәм шундый большой гына. Синең белмәгән әйберең бармы? Юк. Син бөтен әйберне беләсең. Мин бөтен беләм. Мин бөтен республиканы беләм. Нинди районнар беләсең әле син? Питрәш, балык мистәсе, Ваяш, Әлмәт, Яшауы, Тәтеш, Спас, Апас. Ярый, булды. Бер сорау бирәм. Кайсы район модный район булып тора синең өчен? Казан. Синең әниең матур киенәме? Әйе. Әбиең? Шундый күлмәктә. Һәм аның шундый абадогы бар. Ул аны киеп торган. Һәм тузган чәче белән. Дөньядагы иң модный кеше кем? Мин. Рәхмәт. Мин. Дөрес. Бөтенесе шулай дип җавап бирде. Бөтенесе дә шулай диде. Менә синеңчә дөньяның иң модалы, иң матур, иң кәттә кыяфәтле кешесе кем ул? Әни. Нинди дөрес һәм төгәл җавап. Башка җаваплар кирәк тә түгел. Исән сау бул. Синдәйсең. Хатлар яз. Ничек ул? Монысы турында без икенче тапшырда сөйләшербез.